Ознакайда авыл яшьләре спартакиадасы бара. Бүген Чатыртау арена спорт комплексында бадминтон ярышлары узды. Анда 27 команда катнашты. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов саламлады. Шуннан да бадминтон инде безнең иң көчле спорт төренә әйләнеп маташа. Инде ул хәзер Чатыртау аренада бүген авыллар арасында 4нче төр уенны уйныйбыз безнең спартакиададан. Инде массрестлинг, канат, волейбол, менә бүген инде бадминтон ярышлары. Шуннан да менә Чатыртау аренага килсәк, тренировкага кичендә көндез дә балалар да бик күп катнашалар. Тренировкага күп йөриләр, шуңа күрә инде авыллар арасында да бүген шундай ярыш үткәрәбез. Бик зур рәхмәт үзебезнең коллегаларга, спортсменнарны, авылдашларны, авылдагы яшьләрне оештырып килгәннәр. Һәм инде бүгенге ярыш бары тик яхшы кәефенә бүләк итсен үзебезнең авылдагы спорт сөюче дусларыбызга. Рәхмәт. Менә 12нче ел рәттән авыл яшьләр арасында спартакиада бара. 12 ел катнашабыз. Аллага шөкер, без инде 3 ел рәттән беренче урынга барабыз. Инде безнең инде яшьләр үзебезнең яшьләр, өлкәннәр, кем менә үзебезнең спортка карата битараф түгел, шул кешеләр катнаша бу спартакиадада. Елдан ел инде монда инде безнең бөтен авыллар әзерләнәләр инде. Шуңа өчен спартакиадага без дә әзерләнәбез үзебезчә. Һәр спортка куябыз кешеләр, алар инде кайсы күнегә йөриләр инде, кайсы индивидуаль занимациялар инде. Но елдан ел нәрәк кешегә инде тоже кешеләр табып бик авыр бит инде, шуңа карамастан менә кайбер ниләрдә үзебез чыгабыз бит инде. Булдан үзебезнең авылның данын якларга килдем. Мин үзем кичкенәдән үк спортны яратам. Шуңа шунда Әлмәткә физкультурный колледжына укырга кирдем. Торлы дан яклар өчен чираттагы бадминтон уенына килдек инде. Елда шушы ярышта катнашабыз, үзебезнең өлешебезне кертәбез авыл җирлеге шушы ярышларга. Менә үземнең укучым Абдуллин Назаринга киттем. Хәзер 3нче ел киләбез инде шушы уеннарга. Bütün семья, bütün туганнар белән катнашабыз, bütün авыл белән катнашабыз. Урыннар инде алабыз, төрле ниләрдән. Көрәш безнең бик алга киткән инде, беренче урыннан алабыз. Көрәш буенча, кул көрәштерү, аяк тарту буенча беренче урыннарны алабыз без постоянно.